Чираттагы хәдис Ан Анас ибн Малик кала Марра раҗулун бин наби саллаллаһу алейхи ва саллям ва индаху нас. Шулай ук Анас ибн Маликтан хәбәр ителә, бер вакыт пәйгамбәребез э, ниндидер кешеләр белән утырганда, сахабалар белән утырганда, аның янына, алар яныннан бер кеше үтеп бара. Факала раҗулун мимман гиндаху инни ла ухиббу хаза лиллах. Һәм шул вакыт пәйгамбәребез янында утырган бер кеше әйтә, эй Аллаһның илчесе, ягъни бу үтеп барган кешегә күрсәтеп, мин аны ди Аллаһ ризалыгы өчен яратам. Фәкаля Наби саллаллаһу алейхи ва саллям, әгъләмтәһу. Ягъни шул вакытта пәйгамбәребез әйтә, ә син аңа аның турында хәбәр иттеңме ди? Бу кешегә аны яратканың турында хәбәр иттеңме ди? Каля ла, каля факум иләйхи фәәгълимху. Шуннан соң бу кеше әйтә, юк ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вәсәлләм, тор һәм аңа аны яратканың турында хәбәр ит. Факама иләйхи фәәгъләмәху. Шуннан соң бу кеше торып, торып баса да, теге кеше үтеп барган кеше янына килеп әйтә, ягъни э, мин сине яратам ди. Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен мин сине яратам ди. Ягъни икенче бер сахаба инде. Факала теге кеше аңа җавап бирә, Әхәббәкә лләзи әхбәбтәни ләһу. Син мине кем өчен яраттың, шул сине яратсын ди. Син мине кем өчен яраттың, шул сине яратсын ди. Ягъни кем инде ди? Кем өчен яратты? Аллаһ өчен яратты. Димәк, Аллаһ сине яратсын ди. Кала сумма раджага иләйһи иля наби саллаллаһу алейхи ва саллям фа ахбараху бима кал. Һәм инде бу кеше шуннан соң пәйгамбәр янына кире кайта һәм бу булган хәл турында сөйләп бирә. Теге кешенең җавап биргәне турында сөйләп бирә. Кала Наби саллаллаһу алейхи ва саллям, "Анта мага ман ахбабта, ва лака ма махтасабта." Син яраткан кешең белән булачаксың. Син яраткан кешең белән булачаксың. Кыямәт көнендә дә кеше яраткан кешесе белән булачак. Һәм син нәрсәгә, нинди әҗергә өмет иттең, Нинди әҗергә өмет иттең, шуны алачаксың. Нинди әҗергә өмет иттең, шуны алачаксың. Димәк, син Аллаһ ризалыгы өчен яраттың икән бу кешене. Димәк, син Аллаһның яратуын үзеңә һәм Аллаһның әҗере савабын үзеңә алачаксың. Бу хәдистә мөминнәрнең бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яратулары. Һәм Аллаһ өчен, Аллаһ ризалыгы өчен ярату ул гыйбадәт, ул йөрәк гыйбадәтеннән. Э, һәм инде кеше, ягъни бер кардәш икенче кардәшен Аллаһ ризалыгы өчен ярата икән, димәк, гыйбадәт булгач, ул аның өчен үзенә әҗер савап алачак. Һәм мөмин кардәшеңне ярату шулай ук үз эченә аны үз эченә ала авыртканда аның барып хәлен белү. Шулай ук әгәр дә ул үлә икән, җеназәдә җеназә намазын уку, аны озату. Э, шулай ук кардәшеңне хәерлеккә өндәү һәм инде тыелган нәрсәдән э, аны кисәтү. Э, шуңа күрә әгәр кардәшеңне яратасың икән, әлбәттә, моның турында аңа хәбәр итәргә кирәк. Әйтергә, мин сине Аллаһ ризалыгы өчен яратам. Әгәр дә ә инде сиңа шулай дип әйтәләр икән, мин сине Аллаһ ризалыгы өчен яратам дип, ничек җавап бирергә кирәк? Сине кем өчен мине яраттың, шул сине яратсын дип. Һәм мондый сүзләр былай дип әйтү мөселманнар арасында бер-берсенә яратуны арттыра, мөгамәләләрен бер-берсе арасында булган мөгамәләне яхшырта. Һәм моның әҗер савабы бик зур. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче бер хәдистә әйтте, тыңлагыз. Һәм Әби Хурайрата, ягъни Әби Хурайра хәбәр итә. «Э, Кала Расулуллахи саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның илчесе әйтте, Инналлаһа якулу яумал кыямати. Чынлыкта Аллаһ кыямәт көнендә әйтер, Әйнәл мутахаббуна би җәлали, әл-яума узиллахум узиллухум фи зилли, яума ла зилла илля зилли. Кая ул теге э, минем өчен бер-берсен яраткан кешеләр дишәк, дип әйтәчәк Аллаһ. Кая алар? Бүген мин аларга күләгәм, мин аларны күләгәм астында каплармын. Ягъни бүген кыямәт көнендә бер кайда да күләгә булмаган көнне мин аларны күләгәм астында каплармын дип әйтер. Ягъни кыямәт көнендә без сине алдык, кояш сөңге ераклыгында якынаер һәм кешеләр шушы эссегә, шушы куркыныч эссегә түзә алмыйча үз тирләрендә батып торганда Аллаһ Субханаху ва Тааля шушы бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яраткан кешеләрне күләгәсе астында каплар. Шушы кояшның авырлыгыннан, шушы кояшның зәһәр эсселегеннән каплаячак. Дәвам.